тапшыруның беренче сәламен без Неверкино районы Алиево авылына юллыйбыз. Бүген үзенең матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Зөһрә апа Абдрахманова каршылый. Бар изге теләкләрен аңа безнең тапшыру аркылы Иске Атлаш авылыннан дусты Роза апа Рахманкулова гаиләсе белән юллыйлар. Кыш канаты белән, кеше дуслык белән көчле. Татар халык мәкале. Дуслык кешеләр арасындагы мөнәсәбәтләрнең иң күркәм һәм самими бер төре. Дуслар һәр вакыт бер-берләрен аңлыйлар. Кайгы килгәндә ярдәмгә ашыгалар. Шатлык сөенечләрен бергә бүлешәләр. Дуслык ул ике кешенең уртак кызыксынулары, бер-берсе белән ярдәмләшеп, авыр чакта терәк булып яшәүләре. Ул теләсә нинди байлыктан, акчадан кыйммәтрәк, сатылмый торган бөек нәрсә. Дуслык барыннан да элек ярдәм кирәк чакта, авырлыклар аша сыналырга тиеш. Янәшәңдә якын дусларың булганда, сине бернинди каршылыклар да куркытмый. Дуслык таулар күчерә ди халык. Бергә булганда теләсә нинди авырлыкларны җиңеп чыгарга мөмкин. Кайгы-хәсрәтләр, борчу-мәшәкатьләр онытыла, кыенлыклар артта кала, тик янәшәңдә якын дустың гына булса. Менә мин дә шундый ачык күңелле, олы йөрәкле дуска тап булдым. Уңган куллы хуҗабикә, тырыш хатын, гадел, ярата белгән әни һәм сөекле булган әби дә әле Зөһрәм. Тормыш иптәше Абдрәүф белән ике балалары, кызлары Алиса һәм уллары Әнвәрне үстерделәр. Алисәләре Кузнецк шәһәрендә гомер кичерә, үз гаиләсе белән. Уллары Әнвәр үз яннарында гаиләсе белән яшәп килә. Тату гаиләнең иң олы байлыклары ул 3 оныклары. Зөһрә яхшы дус, кешегә ярдәм итәргә тырыша. Аның үз тормышында нинди генә авырлыклар булмасын, ул бер кайчан да аны күрсәтми. Яшереп яши белә. Уфтанганын да ишеткәнем юк, зарлана да белми төсле ул. Кадерле дустым, гомер бәйрәмең котлы булсын. Бәхетле бул, гаиләң бары шатландырсын, саулыгың кимемәсен. Ә безгә Аллаһы Тәгалә әле тагын узак кына аралашып яшәргә насыйп итсен. Рәхмәт бар булуың өчен. Туган көнең бүген дустым. Син дөньяга килгән көн. Әти-әни туганнарны шатлыкларга күмгән көн. Хисапсыз күп дуслар белән яшисең син бүген җирдә. Эшлисең син бик тырышып, армыйнча көн дә бердә. Телим сиңа сәламәтлек, жәлләмичә бирсен Ходай. Каршылыклар очрамасын, ә җилләр дә иссен уңай. Тормышыңда зур уңышлар, һәр вакытта илһам килсен. Дус ишләрең яннарыңда Зөһрәм диеп йөгереп йөрсен. Хөрмәтле Зөһрә апа, бар теләкләргә дә чын күңелдән кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Күкләр миңа нинди эшләр өчен бүләк итеп сине тудырган. Бәхет бит ул синдәй дуслар белән атлап бару гомер юлыннан, атлап бару гомер юлыннан. Рәхмәт дустым, аңлый белгәнеңә, бер сүзсез дә минем хәлемне. Андый дуслар сирәк очрый җирдә, шуңа алар газиз кадерле. Рәхмәт дустым, аңлый белгәнеңә, бер сүзсез дә минем хәлемне. Андый дуслар сирәк очрый җирдә, шуңа алар газиз кадерле. Соңгы телем икмәкне дә хәтта бер-беребезгә әзер бирергә. Сине дустым телим һәр вакытта иң бәхетле итеп күрергә, иң бәхетле итеп күрергә. Рәхмәт дустым, аңлый